Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Тавикларга авыр. Нагрузка зур, чөнки хәзер эпидсезон. Татарстанда коронавирус нинди юллар аша тарала? Айза Шаймарданов. Ничек яшисең Химград? Күп шлангалар сезон җәй көннәрендә бик күп ала башладылар. Кайсы өлкәдә уңыш күрсәткечләре югары? Бүген анда эшләүчеләргә президент нинди бәя бирде? Руслан Хусайнов репортажы. Яңартылган ишек алдын тәртиптә тотуга бәя күтәрелергә мөмкинме? Бесплатно була торган әйбер дип уйлаган идек. Балалар уйный торган җирдә инде. Ямаш форамында яшәүчеләрнең зарын Айгөл Бәдретдинова тыңлап кайтты. Ат җене кагылганнар. Казанга ат спорты белән шөгыльләнүче егет-кызлар җыелды. Атлар белән ничек уртак тел табарга һәм ни өчен ат спорты белән шөгыльләнү кыйммәт тора? Бу хакта тулырак Илгиз Шәкүров. Бүген Рөстәм Миңнеханов Казанда урнашкан Химград технополисында булды. Ул илдә химия сәнәгате өлкәсендә махсуслашкан беренче индустриаль парк булып санала. Химград 2006 елда ачылган иде. Бүген монда 318 оешма урнашкан, аларда 9000 артык кеше эшли. Президент технополисның яңа резидентлары белән танышты. Ул барында монда яңа килешүләр имзаланды. Химград технополисы 2006 елда төзелә. Аның территориясе шактый зур, 131 гектар, һәм биредә генә 10 меңгә якын кеше эшли. Тегүчеләрнең баш күтәрергә дә вакыты юк, чөнки заказ күләме 2 тапкырга арткан. Президент алар янына кергәндә дә эштән бүленмәделәр. 6 ел эчендә бу оешма 260 мең төрле кием тегеп саткан. Проблемалар да юк түгел. Тәҗрибәле тегүчеләр җитми. Хәзер Казанның технология һәм дизайн көллиятын тәмамлаучы яшьләр бирегә эшкә киләчәк. Генеральный директор акционерного общества Химград Изатуллин Айрат Мансурович. Бүген бу уңайдан Химград белән көллият җитәкчелеге килешү имзалады. Когда все люди стали сидеть по домам, Үз изоляция башлангач, күпләр илөреннән генә эшли башлады. Битлекләргә сорау артты, бездә эш тукталмады. Киресенчә заказлар саны күбәеп торды. Рөстәм Миңнеханов күргәзмәгә куелган киемнәр белән таныша, халыкка нинди кием кирәк, моны социаль челтәр аша сораштыру уздырып ачыклаганнар. Мы его разрабатывали вместе с нашими подписчиками. Мы тоже есть в Инстаграме. У нас чуть-чуть побольше подписчиков, чем у вас. Монысы кием тегү оешмасы күршесендә генә урнашкан шланглар ясаучы оешма. 160 кеше ел әйләнәсендә 10 мең тонна эшләнмә җитештерә. Иң мөһиме, алар барысы да экологик яктан чиста. Президент моңа алга таба да игътибар итәргә кушты. Көндә мин эшлим инде 5нче ел монда. 5 елда фирма бик зур күтәрелде. Продукция зурайды. Бик күп ассортиментлар зурайды бездә. Кеше күп эшләй, эше бик авыр түгел. Автоматизированный безнең бөтенсе. Объемнар үсә. Бүген Рөстәм Миңнеханов күбесенчә яңа ачылган җитештерү компанияләре эшчәнлеге белән танышты. 2018 елда Химград кеше һәм урта эшмәкәрлеккә ярдәм итүгә юнәлдерелгән ил күләм проектта катнаша. Аның буенча монда 1 миллиард сум инвестиция кертелергә тиеш. Президентка инде 4 бинаның төзекләндереп, монда 13 оешманың эшли башлавын җиткерделәр. Руслан Хусайнов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр каналы. Рөстәм Миңнеханов бүген Чайка исемле яңа теплоходта Казансу буйлап үтте. Ул әлегә Россиядә табигый газ ягып эшли торган беренче пассажир судносы. Президент янында проектны эшләүчеләр дә бар иде. Исегезгә төшерәбез, теплоходны Яшел Үзәндә ярты ел эчендә җыеп чыктылар. Суга тантаналы рәвештә августта җибәрелде. Алга таба проектны нәрсә көтә? Гөлназ Сайфетдинова шул хакта. Көне дә сәяхәт өчен туры килеп тора, көймәсе дә өр-яңа. Казанның матурлыгына хозурланып, судноның мөмкинлекләрен сыный бүген президент. Янында проектны тормышка ашыручылар. Основные трудности были то, что пройти надо было под Кировским мостом города Казани. То есть надо было договорить 5,2 метра и вырезать никуда из-за этого нельзя. В Москве, наверное, спокойно. В Москве спокойно, без вопросов, там он везде пройдет. 176 кеше сыйдырышлы 250 кешегә җиткерү мөмкинлеге бар. Салонны җылыту һәм җилләтүнең заманча системалары куелган. Заманча дизайн куркынычсызлык буенча да иң соңгы таләпләргә җавап бирә. Аларны президентка күрсәтәләр. Төзегәндә кыйммәт кәрәк чыга, кулланганда эшсезгә төшә. Табигатькә зыяны да азрак. Управление подачи внутри салона, все эти трубы идут в двойной уже облетке, то есть в двойном обеспечении. И продувается азот. Газом защищен. Бу судны тәүге тапкыр елгага 30 август көнне чыкты. Безнең төшерү төркемендә беренчеләрдән булып йөзде. Хәзер мондай төр суднылар төзүгә план зурдан. Исән чагында проектка зур өмет баглануын Яшел Үзән заводының генераль директоры Александр Карпов әйткән иде.
Үз заводы жетіштірген зур суднының зур юлға қозғалуын өзігіне көрмеді. Ол сентябрьдә вафат болды. Как минимум 20 таких, как это, в принципе, судов. Безнең планнар зурдан, ким дигәндә шунда 20 судны төзеп, аларны Арктикага җибәргә ниятлибез. Анда газда йөри торган су транспорты кирәк. Судны Казаннан Зия Утрау шәһәрчегенә экскурсия маршруты буенча йөрү өчен тапшырылачак. Президент судны төзүчеләр белән аралашып, әлеге мөһим проектны тормышка ашыру өчен рәхмәтен белдерде. Чайканы булдыру, табигый газны мотор ягулыгы буларак куллануны киңәйтүдә мөһим адым ди Рөстәм Миңнеханов. Такого плана судно появилось первый раз. Это и проектный институт себя проявил, и завод. Гөлназ Сайфетдинова, Яңа Гасыр каналы. Дәвам итәбез. Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше вафат. 59 яшьлек ир-ат белән 88 яшьлек апаны үпкә ялкынсынуы диагнозы белән хастаханәгә салалар. Гомерләрен саклап калып булмый. Оператив штаб хәбәр иткәнчә, республикада бүген тагын 28 кешегә ковид диагнозы куелган. Барысы да диярлек вирусны авыру белән аралашып йоктыра. Узган көн белән чагыштырганда 2 кешегә күбрәк. Россиядә коронавирус белән авыручылар яшен тизлеге белән арта. Бүген тагын 9412 кеше бу май аендагы иң югары күрсәткечкә тиң. Төбәкләр арасында коронавирус йоктыручыларның күбесе Мәскәүдә 2704 очрак, Ростов өлкәсендә 209, Түбән Новгород өлкәсендә 191, Самара өлкәсе белән Удмуртиядә дә ковид йоктыручылар 100дән артык. Татарстанда коронавирус белән вазгыяты торыклы, ләкин киеренке булып кала бирә. Бүген Роспотребнадзорның Татарстан буенча идарәсе җитәкчесе Марина Потяшина шундый бәя бирде. Хәзер хастаханәләрдә эш арта. ОРВИ белән мөрәҗәгать итүчеләр бермә-бер арткан. Шуңа да табибларга авырга туры килә диләр Сәламәтлек саклау министрлыгында. Шул сәбәпле бүгеннән республика клиник хастаханәсендә һәм 12нче хастаханәдә коронавирус йоктыручылар өчен өстәмә бүлек ачылды. Барысы хакында Өзәт Шаймарданов репортажында. На рабочем месте находитесь, да, без маски? Эш урынында битлексез эшли. Бу Яршаллының гараж 500 дип аталучы запас частьләр базары полиция хезмәткәрләре рәттән һәр сәүдә почмагын тикшерә. Тагын бер эшче битлексез йөри иде. Почему решать постановление правительства находитесь на рабочем месте без маски? Я только зашел, у меня астма, и нельзя одевать маску. Аңа административ беркетмә тизеп калдылар. Хәзер битлек кимәгән өчен 1000 сумнан 30 сумга кадәр штраф яный. Бу атнадагына да Яршаллыда 329 беркетмә төзелгән. Кибеттә битлексез сатып алучылар да күренә, сатучы аңа хезмәт күрсәтмәдем дип безне шандырды. Пустили без маски, да, только что? Я не успел забрать. Не обслужили, а... Нет, просто сказал, выходите. Biz bütün kişiye aytamiz, чтобы маскасыз кирмәгез кибеткә. Бәне безнең язуда торганда вход без маски и перчаток запрещен дипне. Вот, хотя бы маска киегез дип әйтәбезне. Җәмәгать транспорты. Автобусга керүчеләрнең яртысы битлексез, ә утырып баручы пассажирларның күпчелеге битлекне дөрес кимәгән. Кондуктор да моңа игътибар итеп тормый. Местом риска является общественный транспорт. Коронавирус йоктыру урыны булып җәмәгать транспорты тора. Кондукторларның битлексез йөрүен күрәбез. Халык та моңа җиңел карый башлады. Алар да битлексез. Әгәр үзегезне һәм якыннарыгызны саклыйсыгыз килсә, битлектән йөрегез. Узган атна ахырында Рөстәм Миңнеханов саклык чараларын тикшерүне көчәйтергә кушты. Бер атна эчендә Роспотребнадзор 757 объектны тикшергән. Шуларның 46-сында таләпләр үтәлмәү очрагы ачыкланган. Пандемия чорында барлыгы 5 миллион сумга якын штраф салынган. 20 оешма эшен туктаткан. Мәгариф өлкәсендә 17 кешедә коронавирус ачыклана. Сентябрь дәвамында 4000 ярым укучының температурасы күтәрелгән яки ОРВИ белән авыруы ачыкланган. Алар өйдә дәвалана. За последнюю неделю приостановлен учебный процесс в связи с заболеваемостью ОРВИ в 34 классах. ОРВИ таралу сәбәпле Татарстанның 16 мәктәбендә 34 класста белем бирү туктатылды. Бу Казан һәм Баулы районы мәктәпләре. Аэропортта чит илдән керүчеләрне тикшерү дәвам итә. 97,5% кеше 3 көн эчендә тест тапшырган, менә 53 кешегә инде беркетмә төзергә өлгергәннәр. Ял вакытында Төркиядән генә дә 11 кеше коронавирус алып кайтуы ачыкланган. Көз вируслы чор. Шуңа да халык аз гына авырый башласа да коронавирустан шикләнеп хастаханәгә мөрәҗәгать итә. Иге чакырулар бермә-бер арткан, табибларга авырга туры килә. Нагрузка зур, чөнки хәзер эпидсезон бара. Бик күп остро респираторный вирусный авырулар. Шуңа күрә күбәйде нагрузка, но ул ковид нагрузка гына түгел.
Шалтратуар күбәйді, игер шакаруар күбәйді. Ул шундый эпидсезон һәм безгә кирәк әзер булырга. Шул сәбәпле Казанда бүгеннән республика клиник хастаханәсендә һәм 12-нче хастаханәдә коронавирус белән авыручылар өчен яңа бүлекләр ачылды. Бу йогышлы чирләр хастаханәсе эшен җиңеләйтү өчен эшләнә. Хәзер Казанда гына да 7 ковид госпиталь эшли. Роспотребнадзор Татарстанда хәл тотрыклы, ләкин киренке дигәнме өстәмә чикләүләр кертергәлегә сәбәп булмавында әйтте. Айза Шаймарданов, Илшат Аюпов, Ринат Сафин, Рамил Закиев, Яңа гасыр каналы. Үз изоляция режимы кабатланмасын өчен нишләргә? Самолетка билетны кайтару ни өчен 1 сум тора? Реальное время сайтында укыгыз. Безнең ишегалды программасы буенча төзекләндерелгән йортларда яшәүчеләргә бу ишегалдан карап тоткан өчен өстәмә акча түләргә тәкъдим итәләр. Казанның уңайлы йорт идарә компаниясе Яңа Савин районында берничә йорт подъездына шундый игълан ителгән булган. Квадрат метрыннан бәяне 2 сумга күтәрергә тәкъдим итәләр ди монда яшәүчеләр. Халык аңлап бетерми. Өстәмә акча ни өчен кирәк соң? Счет фактурада яңа түләү булырмы? Безнең репортаж. Бездән акча заново җыялар. Ну, конечно, кем будет рөхсәт бирсен? Ямашев Рома 82-нче йортта яшәүче Сәймә Одинцованың түләү кәгазендә әлегә барда элеккечә. Ишегалдын тәртиптә тоткан өчен ул фатирның 1 квадрат метрыннан 3 сум 68 тиен түли. Тик идарәче компания ишегалды яңартылган дип тагын 2 сум өстәргә тәкъдим итте ди. Подъездга шундый игълан илгән булганнар. Күбрәк түләргә ризамысыз? Ну, күбрәк түләргә кем риза булсын ана? Миңа күземә операция булды, һәр вакытта миңа хәзер дару кирәк. Ишегалдын 30 август көнне ачалар. Биредә яшәүчеләр яңа таганнар, таучыклар, беседка, хәтта сәхнә өчен рәхмәт әйтә. Алар бүген дә канәгать сораулар идарәче компаниягә туа. Элек иске ишегалдын тәртиптә тотканнар хәзер яңасын чыгымнар кимрәк булырга тиеш кебек. Асфальт җәелгән, таганнар яңа. Без нәрсә өчен күбрәк түләргә тиешсең диләр монда яшәүчеләр. Әлеге йортларда яшәүчеләрне санасаң, аена барлыгы 200 меңгә якын сума килеп чыга бит. Мин килешмим, потому что минем площадь зур, балалар таралып беттеләр, и минем квадратура минем өчен күп ул. Раньше еще у нас хуже ишегалды иде, вообще страшно иде. И это убирались. А теперь вот какая чистота, и вообще здесь подметать, как говорится, совсем мало надо. Ишегалдын танырлыкта түгел анысы безнең ишегалды программасы буенча монда китапханә, чүп савытлары яңа таганнар барлыкка килә, әмма бу үзгәреш өчен түләргә кирәк булачак дип беркем дә көтмәгән. Как бы бесплатно була торган әйбер дип уйлаган идек. Балалар уйный торган җирдә инде. Никак уйламадым, что түләргә кирәк булыр иде. Юк, килешмим, потому что дворның территориясы шул ук калды. Аны акчасын дворникларга арттырмыйлар. Мин риза түгел. Әлеге ишегалды уңайлы йорт идарәче компаниясенә карый. Республика программасыннан тыш монда тагын 7 миллион ярым сумга өстәмә эш башкарылды ди аның җитәкчесе. Шундый бәягә яңартылган җиһазларны карап туруга өстәмә акча кирәк. Бу нәрсәне туры кирәк. Менә ашана авыртында аны бит карап тормасаң, вакытында тормасаң, ул да ватыла, ул да җимерелә. Это же имущество собственников, поэтому вы сами судите. Что там надо делать? Это же все надо содержать. Йорт янын карап туру бәясенә нәрсәләр керә соң? Моны безгә дәүләт торак инспекциясендә аңлаттылар. В летний период года это подметание придомовой территории, уборка мусора. Җәен бу акчага ишегалдан сыбрәләр, чүп савытларыннан чүпне алып ташлыйлар, ишегалларын җыештыралар, чиремне чабып торалар. Кышын бу акча кар чыгару, йорт тирәсен боздан арындыруга, чүп савытларын җыештыруга тотыла. Безнең ишегалды программасы быел башланды һәм ул 5 ел барачак. 50 миллиард сумга 7 меңгә якын йорт янын ремонтлау күздә тотыла. Мы не закладываем такой сценарий. Жители принимают исключительно самостоятельно это решение. Уңайлы йорт тәкъдиме ул бары тик тәкъдим генә. Шунысы мөһим, монда иш алып барылса, идарәче компания халыкка аңлатырга тиеш. Бу акчага нинди эш башкарылачак? Программа, которая реализуется по проекту «Наш двор», она полностью не за счет средств собственников жилья. Безнең ишегалды программасы йортта яшәүчеләр хисабына тормышка ашырылмады. Бу сумма Татарстаннан бүлеп бирелә. Ишегалларын тәртиптә тоту өчен гамәлдәге тариф булай да җитәрлек. Өстәмә суммалар ни өчен кирәк? Аңлашылмый. Казанның зур урамындагы 83-нче йорт ишегалдын шулай ук президент программасы буенча яңарталар. Тик аны тәртиптә тоту өчен идарәче компания өстәмә акча кертү турында сүз кузгатмаган. Юк, ишеткәнем булмады, бер ишетәм сездән. Не дай бог, если точно так же предложат, я считаю, что мы не обязаны платить. Ничек кенә булмасын, ахыргы җавапны халык бирә. Иң мөһиме бәя алар өчен аңлаешлы булырга тиеш. Идарәче оешмага исә халыкка һәр тиеннең нәрсә өчен тотылуын җентекләбрәк аңлатасы кала. Бу инде күпчелек бәяне арттыру өчен тавыш биргән очракта. Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Бу хәбәрне без WhatsApp аша алдык. Аның номеры 89874200101. Яңалыкларны фото һәм видео язма рәвешендә дә җибәргә мөмкин. Кызыклы мәгълүмат булсынмы, борчыган мәсьәләләрме, барысын да кабул итәбез.
Чәчәк медаль һәм президент белән фото. Бүген Казан Кремлендә World Skills еш профессионаллар ил күләм чемпионаты җиңүчеләрен кытладылар. Ул 6 сентябрьдән 21-нә кадәр онлайн форматта узды. Татарстан җыелма командасы анда 38 алтын медаль яулап, беренче дәрәҗәдәге кубокка ия булды. Рөстәм Миңнеханов яшь белгечләргә нинди теләкләр юллады? Алдагы репортажда. Җиңүчеләргә бүләккә алтын кубок. Яшь осталар аның янында чиратлашып фотога төшә. Президентта кунак булулар өчен зур бәйрәм һәм горурлык. Татарстан Мәскәүдән генә калышып ил күләм чемпионатта кабат беренче урында. Высокий результат – это ваша конкурентность и ваше будущее. 38 алтын, 25 көмеш, 39 бронза медаль һәм югары осталык өчен 29 медальон. Иң-иңнәрен президент шәхсән кытлады. Букеты торжественной церемонии сделаны с большой любовью чемпионами сборной республики по компетенции флористика. Мин президентны күргәч, бик шатландым. Чөнки мин аны беренче тапкыр чыннан менә булай күрдем. Минем тагын да тырышасым килә башлады. Кемдер илдә иң оста итеп прическа ясый, кемнеңдер тимердән ясалган мишләре Россиядә иң яхшысы. Татарстаннан 158 компетенциядә катнашкан бу 205 егет кызның һөнәри киләчәге инде билгеле. Предпринимательство бик кызай бер минем өчен, чөнки мин зур эскәч шул сферада дәвам итәсем килә. Нуруллиннарның әти бабасы да төзүче булган ил күләм чемпионатта абыйлы энеле катнашып металл эшкәртү компетенциясендә җиңеп чыгалар. Бәхеттә каядыр елмайгандыр, каядыр минем үземнең тренировкалары, каядыр экспертларның әйтүләре. Президент белән очрашуга мин бик шат. Горурлык үзем өчен, үземнең абыем өчен. Аны сүзләр белән әйтеп бетереп булмый. Педагогу дополнительного образования инженерного лицея-интерната КНИТУ КАИ Альтапову Арнольду Ринатовичу. Егет кызларны бу ярышларга оста тренер Мәгалимнәр әзерли. Рөстәм Миңнеханов чемпионнарны әзерләүче һөнәри белем оешмалары хезмәткәрләрен Россия президенты грамоталары белән бүләкләде. Илнең һөнәри техник белем бирү системасын булдыруга 80 ел тулу белән кытлады. Бүген Татарстанда 41 ресурс үзәге эшли. Алар заманча җиһазландырылган һәм без World Skills хәрәкәтенә ярдәм күрсәтүне дәвам итәчәкбез, диде президент. Москва большая, конечно, но я считаю, что мы способны побороться и с Москвой, и с кем угодно. Поэтому вы достойны. В следующий раз и компетенции, и команды надо выставить столько, сколько надо. Значит, я думаю, что то, что мы на этой позиции, это хорошо, но это не предел. Надо двигаться дальше. Бу яна чемпионатның үткәрелде икенче форматта. Бер яктан бу яхшы иде, чөнки алар үзләренең идея, үзләренең куйыкларына, икенче яктан алар 24 сәгать 7 көн атнада камералар буенда басып торып, үзләренең эшләрен экспертларга күрсәттеләр. Дүшәмбедән инде яңа төбәк чемпионатына әзерләнә башлыйлар. Ул быелның ноябрендә узачак. Анда җиңгән иң оста егет кызлар киләсе елны Татарстандан күрше Башкортстанда Россия чемпионатында яклаячак. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Шулай туры килде ки, World Skills'та җиңү уртак һөнәри белем бирүнең 80 еллыгы белән бергә туры килде. СССР өчен эшче куллар бик кирәк иде. Миллионлаган яшьләрне һөнәрле итү өчен меңләгән училище ачыла. Төрле чорда бу уку йортларына мөнәсәбәт төрле булса да, хәзерге вакытта эшче һөнәрләрнең абруе һичшиксез. Тарих битләрен Илдар Сафиуллин барлады. Бу кадрларда узган гасырның уртасы күрсәтелә. Һөнәри белем бирү йортларында укучылар кием тегү алымнарын үзләштерә. Училищелар тарихы 1940 еллардан башлана. Ул чакта дәүләт хезмәт резервлары булдырыла. Илдә 2700 училище булуы билгеле. Анда белем алучылар 2000-нән артык һөнәр үзләштергән. Профессиональ техник училищеларда белем алуны менә шушы баскычтан менә белән чагыштырырга мөмкин. Кайчандыр гади генә эшче һөнәрен үзләштергә дип килгән яшьләр киләчәктә үзләренең тырышлыклары һәм монда алган белемнәренә таянып тормышта зур уңышларга, югары казанышларга ирешкәннәр. Кыскасы, училищеларның тирән һәм төпле белем бирүләре бәхәссез. Һөнәри белем бирү системасының 80 еллыгы уңайыннан Казанның педагогика көллиятендә бүген бәйрәм. Кукмара аграр көллияте директоры Азат Гатин туганнан бирле бу өлкәдә. Гаиләнең гомуми стажы 104 ел. Мин инде беренче әле белемем түбәнгенә булса да, мин инде группа белән, мине мастер итеп эшкә алып, группа белән эшли башлап, үземне шул юлда таптым. Һөнәри техник уку йортларында белем алу элек-электән абруйлы саналган, чөнки совет чорында илгә көчле, булдыклы эшче куллар кирәк дигән шигар көн үзәгендә була. Ә менә 70нче елларда һөнәри техник уку йортларында вузларга керә алмый калганнар гына укый дигән фикер була. Хәзер бер дә алай түгел, яшьләрнең күбесе урта белем алуны өстен күрә.
Минем кичкенәдән хыялым бар, укытучы булырга. Һәм менә бу клетка кергәч, шушы хыялым тормышка ашыру, мин һаман үз хыялыма якынаям. Яшьләр аңлап киләләр, инде мәктәптә үк аңлап үзләренең алдагы тормышларын. Безнең Татарстанда бик һөнәри уку йортларына бик җитди, бик яратып карыйлар. Казанда беренчеләрдән булып тимер юл техникумы Раифдагы махсус училище ачылган. Анда электрик, эретеп ябыштыручы, төзүче, аш-су остасы һөнәрләренә өйрәтәләр. Казанда узган Волкис дөнья чемпионатыннан соң бу һөнәрләрнең абруе тагын да артты. Җиңәләр, алалар, тырышалар, яшьләрнең теләге бар, матди яктан да, рухи яктан да аларның омтылыш бар икән, аларны аңлыйлар һәм бәялиләр икән. Моның нәрсәсе начар? Бу бары тик алга таба яшәү өчен бер стимул. Татарстанда 99 һөнәри техник уку йорты эшләп килә. Бүгенге көндә аларда белем бирү сыйфатын ил буе төбәкләрендә үрнәк итеп куялар. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Белем шишмәсенең башында укытучы, гаиләдән соң бала өчен иң мөһим кеше дә ул. Бу ялларда укытучылар көне билгеләп үтелә. Мөгаллимнәрнең тырышлыгы белән зур уңышларга ирешкән укучылар турында безнең киләсе материал. В текущем году на Европейской олимпиаде по математике среди девушек в составе российской сборной две ученицы Казанского лицея 131, Ралина Юсупова и Розалина Миргалимова, завоевали золотую и серебряную медали. На высшую ступень пьедестала почета Международной олимпиады по информатике поднялся Ильдар Гайнуллин, ученик лицея имени Лобачевского. Спасибо. Рөстәм Миңнехановның еллык юлламасына укуда зур уңышларга ирешкән мәктәп укучылары да чакырылы иде. Президент аларга рәхмәтен белдерә. Баланың уңышы ул укытучының тырышлыгы. Агымдагы ел педагоглар өчен бик катлаулы булды. Балалар онлайн укыдылар, студентлар имтиханнарны да онлайн тапшырды. Укытучылар яңа шартларда да гадәти белем бирү ритмын саклап алдылар. Аларга бик зур рәхмәт. Юллама көнендә залда Казанның 131-нче лицей укучысы Розалина Миргалимова да бар иде. Ул математика буенча Европа олимпиадасында җиңүче. Олимпиадага әзерләнү авыр булды. Укытучым бик булышты. Миненә рәхмәтле. Олимпиадага әзерләнергә Розалинага укытучысы Нияз Нәкыйпов булышкан. Бу һөнәр мөгаллимнең нәселендә буыннан-буынга күчә икән. Ул инде 9-нчы ел рәттән балаларны математикага өйрәтә. Дәванием тәрбияче булды. Дәваниемнең әтисе укытучы булды. Укучыларның янап торган күзләре, әти-әниләрнең хөрмәт итү миңа укытучы булырга бик ошый. Рөстәм Миңнеханов билгеләп үткән яшьләр арасында Илдар Гайнуллин да бар. Ул информатика буенча халыкара олимпиада җиңүчесе. Бу кадрларда Илдарны шул олимпиададан каршы алалар. Егет быел гына КФУның Лобачевский исемендәге лицейын тәмамлаган. Хәзер Канада университеты студенты. Так, ну и что, как успехи? Илдарның устазы Сергей Михайлин мәктәптә 40 елдан артык эшли. Россиянең атказанган укытучысы. Класс делится всегда на 3 группы. Һәр сыйныф 3 төркемгә бүленә. Берәүләр әйе ди, икенчеләр юк ди. Өченчеләрнең җавабы юк. Укытучы һөнәренең авырлыгы да шунда, балалар төрле. Белемне аларга бер дәрәҗәдә бирергә кирәк. Ничә яшьтә һәм кем генә булуыбызга карамастан, барысы да укытучыдан башлана. Алар безне хәреф танудан башлап, зур тормыш юлына аяк басканчы озата бара. Зирәклегегез, сабыр булуыгыз укытучы исемен дөньядагы иң горур исемнәрнең берсе итә. Мин укытучыларга сәламәтлек, тырышлык, сабырлык телим, чөнки алар безгә кирәк. Безгә үй эшләрен азрак бирсеннәр. Безгә икеле күлмәгез. Сабыр булыгыз. Сезне яратабыз. Илгиз Шакуров, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Үзләре яшь, үзләре инде атны иярлим. Татарстанга ат спорты белән шөгыльләнүче 100дән артык яшь спортчы җыелды. Атна дәвамында алар иң җитез һәм оста җайдак исеме өчен көрәшә. Бәйгегә тәҗрибә туплау өчен күрше төбәкләрдән дә килгәннәр. Ат спорты белән шөгыльләнүдә иң мөһиме нәрсә? Ни өчен бу спорт төре иң кыйммәтлеләрдән санала? Җавапларны ат җыны кагылган егет-кызлардан Илгиз Шакуров белеп кайтты. Яратам сине. Гадел Халиуллинның аты Харитон кушаматлы ат спорты белән дусты тәкъдим иткәч шөгыльләнә башлаган. 3 ел йөрәндем, 1 ел сикерәм. Ә менә ничек дуслашырга ат белән? Яратырга, шикәрне ашатырга вот монда булай. Гадел кебек ат җене кагылган егет-кызлар бүген Татарстан беренчелегенә җыелды. Атна дәвамында алар иң җитез җайдак исеме өчен көрәшә. Бу юлы катнашучылар арасында кызлар егетләрдән күбрәк. Диана Нәбиева Франк исемле аты белән 6 ел ярыша.
Мама говорит то, что с 2 лет я уже... Әни сөйләгәннәр буенча мин атлар белән 2 яшьтә ук кызыксына башлаганмын. Атлар төшкән рәсемнәр дә җыя идем. Атларны йөртү өчен бүгенге көндә шундый коневозкалар бар. Бүген төп геройлар атлар. Алар хуҗалары белән озын юл үтеп килгән. Башкортстан, Ульяновск, Мари Эл, Киров өлкәсе, Чуашстан 113 спортчы. Катнашучылар өчен төп терәк остазлары. Атлар белән шөгыльләнә башлагач, бала чаганың тәртибе үзгәрә беренчедән. Ат спорты ул бүгенге көндә бик кыйммәтле, дорогое удовольствие әйтергә кирәк. Шул ук атлар да кыйммәт, ерләрдә. Хәзерге көндә чисто французский, германский ерләр 400-500 мең тора. Ат спорты мәктәпләренең күпчелегенә бушлай йөреп була. Аларга иганәчеләр ярдәм итә. Балалары өчен ат сатып алучы гаиләләр дә бар. Баланың теләге булгач, без каршы килмәдек инде. Кыйбатлы, безнең спонсорыбыз, безнең әтиебез. Ат спорты читтән караганда гына җиңел булып тоела. Чынлыкта исә ат үстендә егылмыйча утырып торугына да зур осталык сорый. Моның өчен әлбәттә хайван синең яратуыңны тыярга тиеш. Хәзерге көндә Татарстанда 1000-гә якын кеше ат спорты белән шөгыльләнә. 7 школ у нас республиканских. Республикада ат спорты буенча 7 мәктәп эшли. Кызыксынучылар саны елдан-ел арта, бәйгеләрне карарга килүче тамашачылар да күбәйде. Казан белән Саба районнары җайдаклары бүген иң җитезе дип табылды. Ярыш нәтиҗәсе буенча Татарстан җыелма командасы барлыкка киләчәк. Алар республикадан Россия күләмендәге ярышларда яклаячак. Илгиз Шәкүров, Владимир Ларионов, Яңа Гасыр каналы. Бу сәгатькә шундый яңалыклар иде, сезгә төшерәм. Безнең чыгарылышларны интернетта да карап була. Алдагы көндә генә ТНВ сайтына 60 мең кеше кергән. Сезнең кызыксындырган хәбәрләрне без шунда урнаштырып барабыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, исән мин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Данил Мастер белән бергә барлык нечкәлекләрне исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәре Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2-167-166. Данил Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш Бөгелмә, Баулы, Ознакайда көн кояшлы булачак. 18 градуска кадәр җылы. Көнбатыштан килгән җылы атмосфера фронты тәэсирендә республикабызда антициклон хакимлек итә. Төнлә урыны белән карау төшәчәк, -2 градус төньяк көнчыгышта, көндез 18 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевскта аз булытлы һава саклана, төнге температура берничә градуска күтәрелә. Киләсе атнада һава шартлары үзгәрә дип фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта иртәнге сәгатьләрдә аяз һава көтелә, ә көннең икенче яртысында һава шартлары үзгәрүе ихтимал. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн кояшлы булачак, төньяктан талган җил. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта аз булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Әгәр дә һава торышы көндә кәефне боза икән, эш һава торышында түгелдер ди акыл ияләре. Доктор Оз федераль телтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунлар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Яхшы протез читтә торсын. Операциясыз алдынгы технологияләр ярдәмендә без хәтта некроз стадиясында булган буынны дәваларга алынабыз. Нинди яшьтә булуыгызга карамастан, доктор Ост медицина үзәгенә килеп, буыннарга яңа тормыш бүләк итеп булганына инаныгыз. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар кальций, магний, калий саклана. Казанда явым-төшемнәр көтелми 21 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан талган җил. Атмосфера басымы терекемеш баганасының 766 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 61%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, күңелле яллар телим сезгә. Исән-имин булыгыз.